Эфирда яңалыклары вакыт студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Кышкы салкыннар үйгә күчкән. Шевченко урамында яшәүчеләр шаң суга. Ознакай полицейскилары юллык эшләренә нәтиҗә ясый. Беренче балалар сәнгать мәктәбенә 60 ел. Матурлык күрергә өйрәтүчеләр котлаулар кабул итә. Кышның нәк уртасында өең җылысыз калса, өстәвенә кайнар суында сүндереп куйсалар ни эшләргә? Әлмәтнең бер күп фатирлы йортында бүген ни җылылык, ни кайнар су юк. Бу йортта яшәүчеләр проблеманы ничек чишәргә белмәгәч, ярдәм сорап телекомпанияга килгәннәр. Алар белән Ансу Әхмәтҗанова аралашты. Кыш уртасында җылысыз калу бу йортта яшәүчеләрнең иң курыккан әйбере. Алар әйтүенчә, бу проблеманы чишү мәсьәләсе инде 10 ел дәвамында бара. Кызганычка каршы, бу халыкны ишетүче юк. Вот они там копают, то копают, а потом рвется, копают, рвется, как будто специально. Вы жаловались? Жаловались, а никто это внимание не обращает. Милицию звонишь, тоже нет. Тут прокуратура, тоже номер телефона не берут. Никому вообще, короче. Кого-то остались сами собой. Наиля Мустафина бу йортта 2019 елдан бирле яши. Шул дәвердә проблеманың чишелешенә өметләнеп гомер итә. Ел сайын көйләнер дип өметләнә. До колени су подвалда. Мен горячий линияга шалтыраттым. Әйтәм, да откашки кирәк. Пока откашки булмай, парны аша алмыйлар. Юк бит инде, кайнар суда юк. Отопление да юк. Ничек яшәргә инде? Түлибез бит. Акчасын бит түлибез. Кайнар су һәм җылылык булмаудан кала бу йортта кимчелекләр җитешле. Түшәм стеналары, идәннәре кубып төшкән. Су, канализация трубалары эшергән. Бүген иртәгә эштән чыгарга тора. Ремонтсыз 50 еллык йорттан ни көтәргә? Представьте в это время, как тяжело. Я старый человек, вот хожу на кухню, надо помыть, надо то, надо сё. Это же ужасно, ужасно. Как первобытно были общинном строе живем мы. Шевченко урамы бер адресы буенча урнашкан йорт 3нче торак эксплуатация идарәсенә карый. Әлеге компания эшчеләре бу йортта җылылык һәм кайнар су бирү буенча эшләр дәвам итә дип кенә шикләнделәр. К нам обратились жители Шевченко номер 1. Мы сейчас сам снимали. У них нет отопления, у них нет горячей воды. И они жалуются. Отопление там порыв, это Лен, скажи порыв, АПТС, это по горячей воде. Я сейчас Маяковскую позвоню. Порыв, АПТС по горячей воде. И что делать им? У них уже 3 недели нет горячей воды. Чего работы ведутся? Неделю уже нет отопления. Впереди морозы. Работы ведутся по устранению неполадок. Әлеге мәсьәләгә аңлатманы үсеш департаменты директоры Кирилл Сафонов кертте. Аның безнең иҗат төркеменә биргән җавабы булайрак булды. В связи с многочисленными порывами в подвальных помещениях было принято решение отключения горячего водоснабжения, так как температура на котельных упала до критической отметки, которая недопустима, хотя при максимальных нагрузках котла. Для восстановления работоспособности котельной, дабы не отключать весь район, соответственно, отключили несколько домов. Сейчас в данный момент управляющей компанией было выписано предписание на устранение данных порывов. И параллельно работы производятся альметьевскими тепловыми сетями по замене 40 метров трубы горячего снабжения. Ну, я думаю, что все-таки в кратчайший период работы будут завершены. Ориентировочно завтра будем пробовать пускать горячее водоснабжение. Башка темаларга. Ел башы нәтиҗәләр ясау һәм киләчәккә планнар төзү вакыты. 2024 ел башлану белән Ознакай районы хуҗалыкларында һәм хезмәт коллективларында хисап җыелышлары башланып китте. Аларның кайберләрен безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Район һәм шәһәрнең көч структуралары, хокук саклау органы вәкилләре, район башлыгы һәм җитәкчеләр катнашында узган хисап җыелышында 2023 ел өчен оператив хезмәт эшчәнлеге нәтиҗәләре турында чыгыш тыңланды.
Россия Ішкі эшләр министрлыгының Азнакай районы буенча бүлек начальнигы Марат Сибагатов сүзләренә караганда, 2023 елда 722 җинаять кылынган. Бу алдагы ел белән чагыштырганда 12%-ка артыграк. Җинаятьнең 58,6% ачылган, 221 эш судка җибәрелгән. Шул ук вакытта банк карталарыннан акча урлау һәм мошенниклык очраклары да арткан. Узган елда өлкән яшьтәгеләр тарафыннан кырыгалдарларга 15 кеше акча күчергән. Әлбәттә, бу уйландырырлык саннар. Утырышта район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Ул полиция хезмәтенә уңай бәя бирде. Праздничные мероприятия прошли на хорошем уровне и в Ознакаево, и в поселке Актюбинске, и в поселениях, за что отдельные слова благодарности. И вообще в течение года, наверное, больше всех мероприятий вот таких вот проходит у нас в городе, в районе. 12 тысяч таких вот мероприятий прошло. И везде вы обеспечивали охрану общественного порядка. Очрашу ахырында алдынгы хезмәткәрләргә мактау грамоталары, бүләкләр тапшырылды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Берәүләр еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясаганда, икенчеләре гомерлек хезмәткә бәя ала. Әлмәтнең беренче балалар сәнгать мәктәбе 60 еллык юбилейын билгеләп үтте. Чыгарылыш укучылары, педагоглар һәм укучылар бәйрәмдә төп кунаклар булдылар. Тантаналы чараны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Теманы Алсу Нуриева дәвам итә. В этот прекрасный зимний день мы от всей души приветствуем вас, дорогие друзья, на торжественном концерте, посвященном 60-летию детской художественной школы №1 города Альметьевск. Юбилярларны котларга Татнефть компаниясының ресурс үзәге җитәкчесе директорның үсеш буенча урынбасары Эльмира Газизова, Әлмәт районы мәдәният идарәсе башлыгы вазифаларын башкаручы Лола Салихова килделәр. Алар үсеп килүче буынга эстетик һәм әхлакый тәрбия бирү өчен күп эшләр башкарган мәктәп коллективына иҗади хезмәтләре өчен мактау грамоталары тапшырдылар. В настоящее время преподаватель изобразительного искусства и истории искусства. Хәзерге вакытта мәктәп коллективында 40 хезмәткәр эшли һәм 1000-нән артык укучы белем ала. Алар арасында бөтен Россия һәм халыкара конкурсларда җиңүчеләр дә бар. На сегодня у нас самая большая радость. Мы переехали в новую школу, которую нам любезно предоставили Татнефть. Они отремонтировали и нам передали. Сейчас в этой школе у нас занимается более 1000 человек. Асия Шихапова 33 ел рәсем сәнгате укытучысы булып эшли. 2020 елда мәдәнияттәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнә. Рисунок, живопись, композиция преподаю. И 6 выпусков было у меня уже. Дети, во-первых, другие стали более развитые, современные. А те дети, ну я их, конечно, может быть, в связи с возрастом вспоминаю с теплотой. Они какие-то другие были. Разницу все чувствуют, что вы говорите. Другая жизнь, другие дети, и мы меняемся вместе с ними. Узак еллар дәвамында Әлмәтнең беренче балалар сәнгать мәктәбе бик күп талантлы рәссамнар тәрбияли. Алар үз укуларын бикләп, җылы хатирәләр белән искә алалар. Больше всего в художке мне, скорее всего, понравился состав, мой класс и педагогический состав тоже, потому что учителя все очень добрые, очень дружные и хорошо объясняют все. Һичшиксез Әлмәтнең беренче балалар сәнгать мәктәбен алда әле күп җиңүләр һәм казанышлар көтә. Әмма иң мөһиме аның шулай укучылар өчен иҗат һәм илһам урыны булып калуы. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә иң яхшы татар теле укытучысын сайладылар. Бәйгедә 9 укытучы көч сынашты. 14-нче Хади Атлас гимназиясендә узган бәйгедә безнең төшерү төркеме булып кайтты. Бу хакта тулырак Айгөл Шәрәфиева материалында. Бәйгене Кудаш авылы мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы ачып җибәрде. Иң яхшы татар теле укытучысы бәйгесендә быел 9 укытучы катнаша. Алар биредә югары һөнәри осталыкларын, тирән һәм ныклы белемнәрен күрсәтә. Әлеге һөнәри конкурс иҗади эшләүче алдынгы татар теле һәм әдәбият укытучыларын барлау, ярдәм итү һәм аларның нәтиҗәле тәҗрибәләрен тарату максаты белән үткәрелә.
Бу бәйгедә 9 укытучы катнаша. Иң белемлеләр методикаларын ничек куллана алалар, яңа технологиялар куллануларын барысына да игътибар итәбез. Укытучы һөнәри хәзерге вакытта айруча җаваплы. Ул түрәдә, медиа кешесе дә, киң җәмәгатьчелек белән эштә итә белергә тиеш. Беренче мәктәп укытучысы Ләйсән Фанакова иң яхшы татар теле укытучысы бәйгесендә 3нче тапкыр катнаша. Бирегә иң беренче чиратта үз белемемне тикшерергә, үз көчемне сынап карарга килдем дип сөйли ул. Беренчедән, бу бәйге бар укытучыларга да кирәктер дип уйлыйм, үзебезнең самооценкабызны күтәрер өчен. Ләйсән Фанакова бәйгедә 2нче урынга лаек булды. Беренче урында исә 9нчы мәктәп укытучысы Гөлназ Билалова. Ул Бөгелмә данын зона этабы конкурсында яклаячак. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучалма телекомпаниясе. Әлмәт спортчысы Ульяновск шәһәреннән алтын медаль һәм Идел буе федераль округы беренчелеге җиңүчесе исеме белән кайтты. Ирекле көрәш буенча узган ярышларда үз авырлык категориясендә беренче булган кыз Ксения Гудникова. Якыннарның төрәк таяныч булуы уңышка ирешүнең сыры икәнен әлеге видео раслый. Республикабызның баш каласы Казанда бокс буенча республика беренчелеге узды. Ярышта Татарстанның иң көчле спортчылары 17-18 яшьлек юниорлар катнашты. Үз осталыкларын күрсәтеп, әлмәтлеләрдә уңышлы чыгыш ясады. Артур Шамгунов республика беренчелегенең көмеш призеры булды. Илдан Шәңгәрәев һәм Артем Борматов җиңүчеләр булды. Шулай ук Артемга за лучшую технику дип исемләнгән махсус бүләк тә тапшырылды. Алда егетләрне Идел буе федераль округы беренчелегендә катнашу көтә. Казанда фиджитал спорт буенча да республика турниры узды. Анда да әлмәт спортчылары яңадан уңышка иреште. 500дән артык катнашучыны җыйган ярыш 6 дисциплинада уза. Картинг һәм мини-футбол буенча калабы спортчылары призлы урыннар яулый. Баскетбол дисциплинасында җиңүчеләр була. Ел көннәрендә иң җылы бәйрәмнәрнең берсе халыкара кочаклашу көне узды. Бу көнне кешеләр бәйрәм белән котлап, хәтта чит кешеләр белән дә кочаклаша алалар. Белгечләр әйтүе буенча кочаклау уңай энергия бирә. Кочаклашканда барлыкка килгән окситоцин гормоны иммунитетны ныгыта, стресс халатын киметә, басымны тотрыклы итә. Әти-әни назына сусамыйча кочаклашып үскән балалар аралашучанрак була. Шуңа күрә белгеч билгеләп үткәнчә, бәйрәм көнендә генә түгел, туганнарыңны һәм якыннарыңны һәр көнне кочаклап, аларга үз яратуыңны искә төшереп, аларга җылылык һәм кайгырту хисе бүләк итү мөһим. Бу көнне кочаклашудан әлмәтлеләр дә тартынып тормады. Безнең иҗат төркеме калабыз халкы белән аралашып, күпләренең тактиль аралашуга каршы булмаган ачыклады. Кочаклашу ул әлбәттә гаилә өчен бик кирәк. Үзеңнең җылы хисләреңне бала, өлкәннәр дә менә шул кочаклашу белән тоярга мөмкин. В общем, һәр вакыт кочаклашып, сөенеп, сөешеп яшәргә насыйп булсын барлык кешеләргә дә, дөньялар имин булсын. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнудинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.